Мәдәният йортына аяк басучыларны Яршалы шәһәренең Болгар бию ансамбле төрле дәртле көйләр уйнап каршы алды. Бәйрәмгә килүчеләр өчен мәдәният йортының спорт залында чәй өстәле дә әзерләнгән иде. Төрле тәм-томнар тезелгән өстәлләр, кайнар чәй кофелардан әти-әниләрдә балалар да бик яратып авыз иттеләр. Биредә шулай ук балалар өчен төрле мастер-класслар оештырылды. Бәйрәм чарасы игенчеләргә багышланган видеосюжет белән башланып китте. Бәйрәмгә килүчеләрне Шаллы икмәге җәмгыяте идарәче компаниясе генераль директоры Эдуард Юнусов тәбрикләде. Бүгінгі күнге анында шатлық ауыл қызметі көрген кішісінің юқтар өзгіз көрәсіз жалғырла кетті. Біздің шәріміз Аллаға шүкір бітті. Тынышлық, шатлық деп айтымен де бүт көңілде сондай мен рахматлар етесім келе өзінің мені бірге эшләгән коллективқа. Бәйрәм кунагы Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары да бәйрәм сәламнәрен тапшырды. Республикабыздагы булган иң сыйфатлы эпиләрнең берсен җитештерүче Шылны хлеб, МТП паркы дип әйтим инде, сервисный зона сезнең столовойларыгызда сезнең хезмәтчеләрегез эшләгән биналарны карап ачуында катнаштык. Ансы өчен дә чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә күреп инде. Калганнарның да калышасылары килмәй, республика күләмендә калган агрофирмаларда, калган хуҗалыкларда шундый сыйфатлы биналар җитештерергә тырышалар. Туганьяк агрофирмасы хезмәткәрләренең бәйрәм шатлыгын уртаклашырга район башлыгы Альберт Хуҗин да килгән иде. Ел сайын нибеләндер шаккаттырасыз, ел сайын инде яңалык кертәсез, каян аны башыгызга сыйып бетә, Эдуард Рафаэльевична. Тем не менее, без сезнең инде менә булган уңышларыгыз өчен бик каты сөенәбез. Чөнки чынлап та Туганьяк ул Мөслим районының авыл хуҗалыгының йөзек кашы. Без сезнең белән бик горурланабыз. Район башлыгы агрофирманың бер төркем алдынгы хезмәткәрләренә мактау грамотасы һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе дә туганьяклылар хезмәтенә югары бәя бирде. Чыннан да Туганьяк агрофирмасы быел күрсәткечләре иң югарылардан берсе дип әйтсәк тә була. Иң югарылар бөртекләр буенча да алар 30 центнер гектар берәмлеген алдылар. Теге иң югары күрсәткеч. Шулай инде багаш, араб шикелле культуралар белән дә югары репродукция, югары уңышка ирештеләр. Арагындагы елда яңа культуралар, канапля чәчтеләр, азимой бика чәчтеләр, яңа команда кертәләр, яңа агрегатлар салалар. Туганьяк агрофирмасының иң зур байлыгы уларның тырыш һәм хезмәт сөюче уңган хезмәткәрләре. Бәйрәм чарасында әлбәттә тырыш хезмәткәрләрне бүләкләүгә зур урын бирелде. Эдуард Юнусов һәм Туганьяк агрофирмасы генераль директоры Раил Җиһангиров тырыш хезмәткәрләрне бергәләп бүләкләделәр. Ел инде авыл хуҗалыгында беркайчан да җиңел килмәй, һәр вакыт нинди дә булса авырлыклары була, нинди дә булса яңарышлары була. Шуңа да карамастан инде менә команда, коллектив, үзебезнең кешеләребез сынатмады. Барлык үзебезнең куйган бурычларны үтәргә тырыштык. Үзебезгә куйган бурычларны бүгенге көндә инде менә тагын елдагыча хәзер инде 3 ел рәттән дип әйтик, Шаллы икмәге җәмгыятен 100% сыйфатлы ашлык белән тәэмин итә алдык. Быелгы уңышлар кирәккә шартларда булды. Һава торышы инде безгә бик төгәл генә килеп җитмәде. Шулай да без куйган планнарыбызны, максатларыбызга ирештек. Бөтен культуралар белән дә уңышларыбыз якын тирә күрше районнар белән чагыштырганда да безнең куйган максатларга якын килде. Башка булырга карай күпкә күбрәк агрофирмадан bütün mümkünlükler var işlerge. Vakitinde zarplatsı tutuyorlar, vakitinde bütün mümkünlükler var. Yerden iteler, yerden pullarını suzalar. Hani de oğulдағы günlerde agrofirmalar fakat uğuşluklar buna biliriz. Бәйрәм чарасы матур җырлар һәм биюләр белән үрелеп барды. Тамашачылар Болгар бию театры коллективының дәртле биюләрен, эстрада җырчылары Равил Галиев, Зәринә Хасаншинаның матур җырларын җылау алкышларга күмделәр. Ил табынын икмәкле итүчеләр арасында Мөслим кырларында эшләүче Туганьяк агрофирмасының да булуы мөслимләр өчен зур горурлык һәм зур мәртәбә. Фәридә Ганкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе.